Турында алдағы репортаж. Садикта ничек үткәрдегез бу көнне? Әйбәтме, ярар, кызым. 7 яшьлек Азалия белән 6 яшьлек Алияне әтиләре көндә бакчадан килеп ала. Бүген нишләүләре турында сөйләшәләр. Алар өчен татар телендә аралашу гадәти хәл. Гаиләдә дә татар телендә генә сөйләшәбез. Балаларны да ана телендә генә аралашырга өйрәтәбез инде. Шулай итеп, балалар бакчасында да шуңа күрә татар телеме бирәтергән балалар бакчасына бирдек. Кайтканда шул садиктан татар җырлары, татар музыкасы гына тыңлап кайтабыз. Өйдә әби бабай каршы ала. Бу йортта 3 буын бергә яши, бергә тормыш итәләр. Хуҗалык эшләре дә, бала тәрбиясе дә. Кичкенәдән татар милләтен, татар телен өйрәтергә менә әти-әни миңа орлыклар салдылар дип әйтсәм була. Миңа да, нимә дә, мин беренче тапкыр Казанга килгәннән соң мин монда яшәячәкмен дидем. Абдуллиннарга килен булып төшкән Лилия Свердлов өлкәсенең Первоуральский шәһәреннән рус мәктәбендә укыган. Туган телне белү, милләтенә хөрмәт белән карау әти-әнисеннән килә. Хәзер үз балаларын шулай тәрбияли. Татар телендә сөйләшү өйдә булырга тиеш. Алар аны ишетсәләр, алар аны күрсәләр, алар да Алла бирсә, алдагы тормышта шулай ук яшәячәкләр. Алар бездән күрмичә кемнән күрсеннәр? Бездән генә күреләләр аларны. Гаиләдә татар мөхитен булдыру кирәк ди Абдуллиннар. Кызлар шаянтыгыны яратып карый. Кичкенә генә китапханәләре бар. Анда татар китаплары күп. Шулай ук балалар өчен оештырылган конкурсларда яратып катнашалар. Бу баланың милли үзаңын үстерү һәм шәхес буларак формалашуы өчен кирәклеген ассызыклыйлар. Бәйгеләргә гаилә белән әзерләнәләр. Җиләк җыям шилеккә, дәвәнигә бүләккә, ул бүләккә шатланыр, мине тагын яратыр. Менә шул җырны конкурста җырладым. Абдулла Тукай сүзләре сабыйга, һич сине куркытмасына, шүрәле җен һәм убыр. Барчасы юксыз, аларның булганы юктыр гомер. Бу гаиләдә милли тәрбия бирүне әби белән әнигә генә йөкләмәгәннәр. Әти, балалары актив катнаша. Аларның үз алымнары. Без аңламыйбыз дип кенә әйтәбез инде шул. Русча сөйләшә башласалар, аңламыйбыз дип әйтәбез дә, шуның белән шулар уже автоматически татарча сөйләшә башлый. Китаплар белән, ниләр белән тормыш иптәшемәләгә инде. Мин шул күбесе контрольдә тотып, татарча дәшмәсәләр, болай эшләгез дип әйтәбез инде. Әби белән бабай 42 ел бергә. Ике уллары да татар телен камил белә. Хәзер оныкларына тәрбия бирәләр. Мин үзем дә кайнана-кайната белән тордым. Шуңа күрә өйдә бөтен кеше татарча сөйләшәдер. Мәктәпләрдә русча укысалар да татар теле керәдер, бит инде шул татар теле дәресләреннән дә әйбәт бардылар. Ләкин бездә малайда, балаларга да әйтәм инде, татарча гына сөйләшергә кирәк дип. Менә мин үзем теге авыл малае түгел, кызым малай инде. Үземчә әйтәм, татарча да сөйләшә, русча да. Менә кеше җанда бит нитәлмин, безнең бит Казанда бөтенсе бар бит инде. Уйлап карасаң, туган телне белү милләтеңнең лаеклы дәвамчысы булу өчен әллә ни күп тә кирәкми. Бүгенге геройларыбызның тел төбеннән аңлагансыздыр. Барсы да гаиләдән башлана. Еш көн саен татар телендә сөйләшмәсәк, мәктәптә генә, бала бакчасында гына тәрбияу ул аларга җитмәячәк. Чөнки татар теле ана теле өйдә булырга тиеш. Илгиз Шәкүров, Игорь Романов, Яңа Гасыр каналы.